6 мәктәп укучысы Эвелина Маркелова политехник күллият оештырган аш-су әзерләү бәйгесендә катнаша. Пешеренергә осталыгым бар, исәбем конкурста сынатмаска ди ул елмаеп. Мин бүген булочка ясыйм, алар төрле формада була. Мин аларны идея пешерәм. Шуңа күрә миңа монда авыр түгел. Конкурс таләпләре буенча алдан әзерләп куелган чүпрәле камырдан төрле формада һәм эшлекле кабартмалар ясарга кирәк. Кулинар традицияләрне саклап дип исемләнгән бәйге уку йортында 2нче тапкыр оештырыла. Шәһәр һәм авыл мәктәпләренең 7-8 сыйныф укучылары чакырылган. Осталыклары һәркемне сөендерә. Ярышның максаты пешеренү осталыгын арттыру, эшкә өйрәнү һәм кулинар традицияләрне саклау. Нәтиҗәләр ясаганда без алар ничек эшлиләр, урыннары чиста булсын дип, һәм аннарысын да алар үзләре пешергән булочкаларның тышкы кыяфәтләрен, тәмнәрен карыйбыз. Камырдан татлы ризыклар әзерләүне төгәлләгәч, укучылар тест сорауларына да җаваплар бирәчәкләр. Җыелган баллардан чыгып, бәйгегә нәтиҗә ясалачак. Конкурс биремнәре берничә юнәлеш буенча бәяләнә. Иң катлаулысы жюрига йөкләнгән, чөнки иң лаеклыларны алар билгеләячәк. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.